Үй янында үскән ак кайыннар, пар кайыннар ниләр сөйлиләр. Җил искәнгә яфрак шаулаулары күңелемә тынгы бирмиләр. Бер карасаң, сокланалар төсле сафлыгына якты дөньяның. Шул кайыннар белән бергәләшеп, язмышымны озак уйладым. Үткәне һәм бүгенгесе белән горурлана алыр халкым бар, тик нигә соң кайберәүләр өчен җир йөзендә урын артык тар? Ни өчен соң уйламаган җирдән кеше гомере кинәт өзелә? Нарасыйлар ялгыз, ярлылар парсыз, йылы-йылы гомер кичерә. Әйтегезче миңа, ник кешеләр тәм табалар әдәм рәнҗетеп? Уйламыйча әйткән нахак сүзләр аннан тора йөрәк әрнетеп. Җавап табылмаган күпме сорау тибрәлдерә күңел кылларын. Ак кайынның яфраклары төсле, еракларга очты уйларым.